Бәйрәмнәр тормыш ыгы-зыгысының капма каршысы булып көннәребезне бизи. Юлыбызда очраган киртәләрне йырып чыгарга ярдәм итә, көндәлек тормышка ям исти. Бәйрәм итү, истәлекле бүләкләр ясау гомер-гомергә кешеләр өчен бик кирәкле гадәт булып тора. Баксаң, көннең һәр мизгелен бәйрәм рухында үткәреп була. Мәйдан телеканалында якты матур теләкләр белән тулы түгәрәк бәхет тапшыруы. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Матбугат хезмәткәрләре җәмгыятьнең иҗат шишмәсе, күңел кызгысы. Бу өлкәдә хезмәт күрсәтүче искиткеч талантлар, алар журналистлар, редакторлар, хәбәрчеләр, полиграфлар. Бу каләм ияләре иң мөһим һәм иң кызыклы вакыйгаларны туплап, актуаль көн тәртибен тудыралар. Кешеләрдә уңай тәэсир калдырып, хакимият һәм гади халык арасында ныклы күпер салалар. Үз эшенең осталары булган матбугат хезмәткәрләрен Мәйдан телеканалы да шын күңелдән котлый. Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларыбыздан якты матур теләкләр белән тулы эчкерсез хатлар килеп иреште. 21 май көнне кадерледән кадерле әниебез Каюмова Зәйтүнә Хәмзә кызының 70 яшьлек юбилее. Ул 5 малай һәм 2 кызлы зур гаиләдә дөньяга килә. Әниебез икенче бала булып туган. Әти-әниләре кызу эш өстендә булганга, гаиләдәге бар туганнарын нәкъ менә әниебез тәрбияли торган булган. Зәйтүнә Хәмзә кызы Ульян өлкәсенең Шәрдекле районы Енгәнәй авылында туып үскән. 1968 елда аны шатлыклы вакыйга көтә. Зәйтүнә исемле чибәр кыз Каюмов Тәлгат Харис улына кияүгә чыга. Зәйтүнә апа белән Тәлгат абый озын гомерле тату гаиләдә 2 ул тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы өлкән уллары 40 яшендә фаҗигале төстә вафат була. 2012 елның ноябрь аенда гаиләбезгә зур кайгы килә, әтиебез үлеп китә. Шул елдан газиз кешебез кызганыч пар канатсыз калды. Әниебез үз тормышында күп кыенлыклар күргән, гомер буе авыр эштә эшләгән. 1970 елдан башлап әниебез Ульян өлкәсе Шәрдекле бистәсендә гомер кичерә. Үзе генә, ләкин без балалары аны бер вакытта да ташламыйбыз. Һәр вакыт хәлләрен белергә дә кунакка киләбез, ярдәм итеп торабыз, әниебезне бик яратабыз. Бүген кадерле әниебезне зур юбилее белән улы Фиркат, килене Римма, яраткан оныгы Регина котлый. Безнең яраткан әниебез бәхетле озын гомер насыйп булсын сиңа. Хөрмәтле Зәйтүнә Хәмзә кызы, чын йөрәктән без дә сезне тәбриклибез. Шатланып яши торган гомерләр насыйп булсын сезгә. Мәйдан телеканалында сезнең якыннарыгыз сайлаган җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгенекеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгенекеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа.
Taş yolu kebek ak buldu Yazma şaşasın Köpme tatı sana da izige buldu Upak buldu izige buldu Upak buldu Ömür yumğağını sütsen eğer Köpme hatireler aşıla Şiksiz izgilikler sabırlıklar Barısı sıyğan senin canına Tuğan yurtqa hamın nursasın Namazlığın enke cennetlerge İzge yollar bulup suzulsun İzge yollar bulup suzulsun Ömür yılğağını sütsen eğer Köpme hadireler oşula Şiksiz izgilikler sabırlıklar Barısı sıyğan senin canına Ömür yumğağını sütsen eğer Köpme hatireler aşıla Şiksiz izgilikler sabırlıklar Barısı sıyğan senin canına Şiksiz izgilikler sabırlıklar Barısı sıyğan senin canına Инде шақырылған қунағыбыз да келіп жетті. Бүгін сіздің хuzurыңызда татар халқының яратқан жыршысы, Татарстанның халық артисті Илсаф. Сізні қайнар сәлемлейбіз, Илсаф. Сәлем, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез, Зөлфия. Быйыл сәхнәгә чыгуыгызга ширек гасыр тула. Концертларны да, бәйрәмнәрне дә тормышыгызда бик күп күргәнсездер. Ә менә бу елда иҗат дөньясында күңелегезгә уелып калган иң ошаган берәр бәйрәмне искә төшерә аласызмы? Шуннан да 25 ел үтеп киткән, бу иҗат өчен бәлки бик күп вакыт та түгелдер. Үземне белгәннән бирле җырлыйм инде, зур сәхнәдә 25 ел. Күп концертлар булды, күп вакыйгалар соңгы елда, соңгы вакытта дип әйтер идем. Менә май аенда үземнең туган көнне 9 май туган ягыма кайтып, туган авылымда авылдашларга һәм кайткан кунакларга бәйрәм концерты бирдек. Миңа бик күңелем булды, күптән хыялланган нәрсәм. Һәм шулай ук Рамазан ае булгач та бөтен авылдашларны җыеп, шулай ук Казаннан кунаклар кайтты, Ульяновскидан, башка җирләрдән дусларым җыелды, ифтар мәҗлес үткәрдем. Изге ниятләр белән йөргәнсез. Әйбәт булды һәм бу соңгы вакытта үзем канәгатьләнә алырлык вакыйга чыгыш ясавым дип әйтер идем. Ә менә иҗат дөньясында шулай ук күзәтеп барырга тырышам. Бөтен концертларда да, бөтен проектларда да катнашып бетеп булмый. Соңгы вакытта күңелемә уелып калган бик зур проект Алтын Казан операсы. Шунда мин аны үзем катнашмасам да тамаша кылырга насип булды. Мин алай бик теге тәнкит күзлегеннән чыгып карамадым. Бары тик сакланып утырдым. Үземнең коллегаларым, җырчыларның шул кадәр бирелеп, тырышып, үз эшләренә шул кадәр инанып, шу рольләрен башкаруы миңа бик ошады. Гомумән соңгы елда сәнгать өлкәсендә иң зур
проектларның, вакыйгаларның берсе дип әйтер идем. Илсаф, сез үз яшігізден күпкә яшірек күренгән җырчыларыбызның берсе. Ә менә үзегезне, күңелегездә сез ничә яшькә хис итәсез? Менә бу сүзләрне әйткәндә әлбәттә инде күңелгә хуш килә, сүз дә юк. Ул чыннан да шулай. Мондый мактау сүзләре яшерен батырын түгел. Ләкин менә үземне мин 18дә дип, 25дә дип әйтмәс идем. Барыбер инде шактый гомер үткән, индидер нәтиҗәләр ясарга вакыт, шулай бит. Үземнең үткән юлымнан канәгать тулаем алганда, тормыштан да, иҗаттан да дип әйтерен, ләкин алда әле үземә ничә яшь булуга карамастан кечкән энергия тоям, яңа җырлар иҗат итәм. Менә юбилей. Күрәбез, күзәтәбез. Юбилей концертларына нык әзерлек бара. Үземнең туган якларымда, менә Ульяновск, башка шәһәрләрдә шулай кешеләргә дип торабыз. Шуңа күрә үземне карт та түгел, әле бик яшь тә түгел. Урта яшьләрендәге ирад дип әйтер идем. Илсаф, һәр көнне сезнең өчен нәрсә бәйрәм була ала? Минем өчен бәйрәм иң беренче исән-сау уяну, исән-сау тору, аякка басу, якыннарым янымда булу, зур шул зур бәйрәм, зур шатлык. Һәм яраткан эшем булу. Менә инде барыбер планнар белән ятасың, инде планнар белән уянасың, аларны тормышка ашыра бару, яңа җырлар иҗат итү, клиплар, гомумән шушы иҗат өлкәсендә кайнау һәм үзеңне таныган, яраткан тамашачың булу. Минем өчен зур бәхет, зур бәйрәм. Менә шул инде сезнең түгәрәк бәхетегез. Соңгы арада Илсаф бик күп матур җырларда яздырасыз. Ә менә хәзер шушы мизгелдә күңелегездә кайсы җыр уйный? Безгә дә җырлап җибәрегез әле тамашачылар өчен. Ничек кенә булмасын, яшисе килә, күңел бәйрәм көтә. Шелтерәп аккан чишмәләрнең су тавышын яратам. Уйнап җырлап йөрмәс идем, яшь чагым дип җанатам. Уйнап җырлап йөрмәс идем, яшь чагым дип җанатам. Алай дип уйламадым, балай дип уйламадым. Алай дип уйламадым, балай дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Үтәр дип уйламадым. Менә шундый рәхәтләр. Татар халкының яраткан җырчысы Илсафтан тамашачыларга теләкләр. Чын күңелемнән, хөрмәтле дуслар, күңелегездә саклагыз бәйрәм хисен. Ничек кенә булмасын. Бүген исән-сау икән, исән-сау тордыгыз икән, якыннарыгыз яныгызда икән, без бәхетле. Түгәрәк бәхетебез безнең шул. Исән-сау, яңа җырлар аша, концерт залларында, башка җирләрдә очрашырга насыйп булсын. Якты иҗатыгыз өчен рәхмәт сезгә. Амин, бик зур рәхмәт. Кара синең күзләрең, кара синең кирпекләрең, кара синең күзләрең, нурлар сибеп янып тора синең матур йөзләрең, нурлар сибеп янып тора синең матур йөзләрең. Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмаеп кара баласын, әллә яратасыңмы? Кирпекләрең капкара, әллә каралтасыңмы? Елмаеп кара баласын, әллә яратасыңмы? Unuta almayım yaşağımı, haman oyluyum yüzünü. Unuta almayım yaşağımı, haman oyluyum yüzünü. Sata barga şeйткен idin bir tılsımla süzünü. Sata barga şeйткен idin bir tılsımla süzünü. Kirpikler
senin küzlerin, bidire ızın şeşlerin. Kara senin küzlerinde bidire ızın şeşlerin. Şımırt kara küzlerini kabat kabat übermin. Şımırt kara küzlerini kabat kabat übermin. Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Yılmayırken küzlerini bitlerinden üpkende. Yılmayırken küzlerini bitlerinden üpkende. İzlip izlip bağırkayım seni sidim üskende. İzlip izlip bağırkayım seni sidim üskende. Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Meydan.tv сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына матур теләкләрегезне юллагыз. Якын кешегезгә игътибарыгызны бүләк итегез. Тагын бер тамашачыбызга якты матур теләкләребезне җиткерәбез. 18 май көнне Әлки районы Иске Балык күл авылында туып үскән, хәзерге вакытта Казан шәһәрендә яшәп ятучы апам Шәрәфиева Наилә Харис кызының олуг юбилее. Туганым, матур язларга тагы да ям өстәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы мизгелендә дөньяга килеп, син барлык туганнарыңны сөендергәнсең. Бүген дә син үзеңнең тирә ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да, кечесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче. Алдагы гомер юлларыңны да шулай ук сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа, сөекле һәм сөйкемле кешебез. Гомереңнең капкасын Ходай иртә япмасын, кайгы хәсрәт бәләләрдән сине үзе сакласын. Гомер сәгатьләреңнең телләре тукталмасын, ярты юлда йөрәккәең бер үк арып талмасын. Гомереңнең капкасын үкенечләр какмасын, газизләрең хакына югалтулар такмасын. Ходай биргән гомереңне яшәргә язсын озак, тормыш юлларыңа бер үк куймаса иде тозак. Иң изге ак һәм пак теләкләр белән әтиебез Харис, әниебез Нурания, барлык туганнарың һәм балаларың исеменнән сеңлең Гөлүсә. Мәйдан телеканалында хөрмәтле Шәрәфиева Наилә Харис кызын тәбриклибез бүген. Шатланып яши торган гомерләр, канәгать булып яшәвегезне телибез. Мәйдан телеканалында җыр тыңларга тәкъдим итәбез. Min senin tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarda küngül, senin bilen jingil, tuğan buluğa şirahat yaşarga. Yar yale, sin bar, yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak kuruşmasak, haller belişmasak, yüreğerlik bilmeyim işlerge. Yar yale, sin bar, yar yale, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarge.
bilişmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmeyim işlerge. Senin benim teregim, min senin teregin, yaşasak da türlü tübekte. Gül şeşegin kıya, jimirle kıya, tuğan yaşı harşa yürekte. Yar yere sin bar, yar yere min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak güreşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmeyim nişlerge. Nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak güreşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmeyim işlerge. Yar yele sin bar, yar yele min bar, nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak güreşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmeyim işlerge. Uzak güreşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmeyim nişlerge. Күңел түрендәге теләкләрегезнең тормышка ашуын теләп, тагын бер тәбрикләүне иясенә җиткерергә ашыгыйк. 21 май көнне кадерле әниебез, дәвәниебез, апабыз Сираева Рауза Салих кызына 70 яшь тулды. Әниебез Чистай шәһәрендә 40 елдан артык акушер-гинеколог булып эшли. Үзенең хезмәт юлын Казан медицина институтын тәмамлаганнан соң юллама белән Бәкер санаториясендә башлый. Анда 1-2 ел эшләгәннән соң туган ягы Чистай шәһәренә кайтып, акушер-гинеколог булып эшкә урнаша. Әтиебез невропатолог Сираев Мансур Муса улы белән тормыш кырып җибәрәләр. Шулай итеп, бер-бер артлы без малайлары Илнур һәм кызлары Розалия туа. Әниебез хәзерге көнгәчә үзенең яраткан эшендә хезмәт итә. Җитәкчеләре дә, пациентлары да шундый тырыш, йомшак күңелле, йомшак куллы, кешеләргә игелекле, ярдәмчел, шул ук вакытта искиткеч тыйнак табибәне эшеннән җибәрәсләре дә килми. Әниебез бик уңган кеше, ял вакытларында оныкларын да карарга булыша, аның бүгенге көндә 4 оныгы бар. Тәмле ризыклар пешереп сыйларга да вакыт таба. Матди яктан да һәрберебезгә ярдәм итәргә тырыша. Әниебезнең тагын бик мактауга лаек һәм безнең барыбызга да үрнәк ягы бар, туганлык дәрәҗәсен саклау, яклау. Ул әтиебезнең дә, үзенең дә туганнары өчен üzülеп тора. Без әниебезгә ныклы сәламәтлек, бәхетле озын гомер, әтиебез белән тигезлектә яшәүләрен телибез. Һәрбер эшеңдә уңышлар, шатлык, куанычлар насыйп булсын, барлык хыялларың тормышка ашсын. Безнең өчен син иң изге җан, дуга сыман һәрбер сүзең күңелләргә дәва бирә, җылы караш, нурлы күзең. Яхшылыгың һәр кешенең йөрәгендә урын алган. Озак яшә, авырма, кадерлебез әни, апам. Иң изге теләкләр белән уллары Илнур, килене Альбина, оныклары Адель, Азалия, кызлары Розалия, кияүләре Илнур, оныклары Ясмина, Сәйдә, тормыш иптәше Мансур һәм якын туганнары диелгән әлеге тәбрикләүдә. Барлык изге теләкләргә дә кушылабыз, бәрәкәтле тигез тормышта яшәргә насыйп булсын. Әлеге җыр бүген сезнең хөрмәткә яңгырый, хөрмәтле Рауза Салих кызы.
telerinde etti enni parşilek. Durmuş alıp barganlarda, balamı deyip yanganlarda, ikisi birge kirek. Bildireme şilekler, eli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İyi şularının, tozalıkların şularının, bir seni Xuday jellemi. İyi şularının, tozalıkların şularının, bir seni Xuday jellemi. Kuşlarday sayraşıp üsttük, ömrü kiyeni tegizide. Şaypalmadı parşinekler, bir yıldan bir adımdan otlauğa ikigizide. Mildireme şilekler, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İyigezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bilsin Xuday jellemi. İyigezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bilsin Xuday jellemi. Yaşamadı gizide bitsiz 58 düşün. İndi yaşasagiz idi oşurgan kuşları kızının tuyup iktibar küşün. Mildireme şilekleri, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İyigezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bir seni Xuday jellemi. İyigezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bir seni Xuday jellemi. Tügülmesinin parşilekleri, tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da, iki kız var şokta gibi, kıyımız jılıp bulmaz. Mildireme şilekleri, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İyigezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bir seni Xuday jellemi. İyigezeliklerin şularının, kazalıkların şularının, bir seni Xuday jellemi. Bir seni Xuday jellemi, bir seni Xuday jellemi. Bildireme şilekleri, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. Шушы атнада туған күннәре булган Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларыбызны, якыннарыбызны, дусларыбызны чын күңелдән тәбриклибез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез дә түгәрәк бәхет тапшыру аша йөрәккә якын кешеләрегезгә тәбрикләүләр юллый аласыз. Мәйдан.тв сайтына кереп, яисә 212-27-27 телефон номерына шалтыратып, безнең белән элемтәгә керегез. Туган һәр көннең ямен тоеп яшәргә язсын дигән теләктә, безнең иҗат төркемебез бүгенгә сезнең белән саубуллаша.